Эшкә кире кайтару, мәҗбүри эшкә чыкмау вакытында уртача хезмәт хакын түләттерү, әхлакый зарарны компенсацияләү турында Рамазанова Гөлназ Габделбар кызының Сәлимова Асия Марат кызы директорлыгындагы мех склады җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Дәгъвачы озак вакытлар күпләп ваклап сату буенча баш менеджер вазифасын башкарган, әмма эшендә кыскартылган. Ул үзен эштән законсыз җибәрделәр дип саный. Чөнки штат санын кыскарту фиктив булган. Бу турыда судның фикере нинди? Моны хәзер белербез. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Барыгызны да утыруын сорыйм. Эшкә кире кайтару, мәҗбүри эшкә чыкмау вакытында уртача хезмәт хакын түләттерү, әхлакый зарарны компенсацияләү турында Рамазанова Гөлназ Габделбар кызының мех склады җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Суд сәркәтибе якларның килү турында хәбәр итегез. Хөрмәтле суд, якларга хәбәр ителде, алар утырышта катнашалар. Суд утырышы беркетмәсе аудиоязма чараларын кулланып башкарыла. Рәхмәт. Суд процесста катнашучыларның шәхесен билгеләргә тиеш. Шәхесне раслаучы документларыгызны бирүегезне сорыйм. Суд эшне асылы буенча карауга күчә. Дәгъвачы сезгә сүз бирелә, рәхим итеп трибуна артына узыгыз. Хөрмәтле суд, мин Рамазанова Гөлназ Габделбар кызы мех склады җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять ачылганнан бирле 4 ел инде баш менеджер вазифаларын башкардым. Товарларга заказ бирү, аларны кабул итү, исәпкә алу минем вазифага керә иде. Мин шуяк товар белән тәэмин итүчеләр базалары белән дә эшләдем. Сатып алынган товарларның сыйфатын тикшердем, саттым да. Эш бирүченең 2020 елның 3 мартындагы буйрыгы белән баш менеджер вазифасын кыскарту турында карар кабул ителде. 10 мартта мин эштән җибәрелүем турында белдем. Минем алган ипотекам бар иде. Мин ипотека фатир сатып алган идем. Шуңа күрә миңа азрак хезмәт хакы белән эш тәкъдим иттеләр алар итүен. Ләкин ипотекам булгач мин бит инде азрак хезмәт хакы белән башка эшкә бара алмыйм. Шуңа күрә мин эштән китүгә башка эшкә урнаштым. Газеталар сата торган киоскка сатучы булып урнаштым. Килгән газеталарны карап бардым, игъланнар карадым. Югарырак хезмәт хакы белән эш эзләдем. Бер көне карасам, мех склады җәмгыятенә баш менеджер вазифасына кеше кирәклеге турында игълан күреп, бик гаҗәпләндем. Нишләп шулай гаҗәпләндегез? Бу бит инде шул мин эшләгән урын. 7 ай элек кенә ул вазифаны кыскартканнар иде. Хәзер аларга тагын шул вазифага кеше кирәк икән. Аннан мин бу хәлне ачыклау өчен Асия Маратовнага бардым. Җавапчы моңа нәрсә әйтте? Асия Маратовна хәзер баш менеджерның вазифалары бөтенләй үзгәрде, аның эше артты. Сез безнең таләпләргә берничә туры килмисез дип җавап бирде. Ничек шуңа инде мин аптырадым. Менә шуңа күрә, хөрмәтле суд, баш менеджер вазифасында мине эшкә кире кайтару, мәҗбүри эшкә чыкмау вакытында уртача хезмәт хакын түләттерү, 10 000 сум күләмендә әхлакый зарарны компенсацияләү турында дәвамлы карауны сорыйм. Эштән киткәндә сезгә закон буенча тиешле пособие түләндеме? Мин эштән киткәч үк башка эшкә урнаштым. Миңа бернинди дә бернәрсә дә түләмәделәр. Кыскарту буенча эштән киткәндә беренче ай түләү компенсацияләнә. Эштән киткәннән соң алдагы айларда кеше эшкә урнашмаса, ул тагын 2 айлык хезмәт хакын алырга мөмкин. Бу безнең хезмәт кодексының 178 статьясы. Түләделәрме сезгә? Юк, миңа берни дә түләмәделәр. Сез моны белеп әйтәсезме? Әйе, белеп әйтәм, түләмәделәр. Җавапчы штат расписаниесеннән эш берәмлеген кыскартканда сез акча түләдегезме? Әйе, хөрмәтле суд, Гөлназ Габделбаровна, без бит сезгә хезмәт хакын, отпуск акчаларын һәм закон буенча тиешле эштән чыкканда бирелә торган пособиены сез бит алдыгыз, нигә алдалыйсыз? Юк. Алдыгыз. Дәгъвачы, сез бәлки оныткансыздыр. Җавапчы, сезнең бу түләүне раслаучы документларыгыз бармы? Әйе, бар. Бу бик мөһим мәсьәлә. Зинһар, суд сәркәтибе аша тапшырыгыз. Дәгъвачы,
сіз дә барлык документларыгызның төп нөсхәләрен тапшырыгыз. Ягъни миңа кирәк хезмәт хакы турында белешмә, эштән азат итү турында буйрык, хезмәт кенәгәсе һәм хезмәт килешүе. Дәвашы сезнең беттеме? Әйе, бетте. Юк, бетмәде. Хәзер минем вәкилем чыгыш ясаячак. Рәхмәт, утырыгыз. Сезгә сүз бирелде. Хөрмәтле суд, таләпләребезне законлы һәм нигезле дип саныйбыз. Ышаныч белдерүчем баш менеджер вазифасында оешманың ачылганнан бирле әйбәт кенә эшләгән. Бернинди дә шелтәләре булмаган. Әйе, әлеге вазифаны кыскартканнар. Тик кыска гына вакыт эчендә әлеге вазифа яңадан штат расписаниесендә барлыкка килгән. Бу факт әлбәттә уйланырга мәҗбүр итә. Эш бирүче ышаныч белдерүчемне эштән куарга ниятләгән. Безнең штатны кыскарту фиктив булуын раслаучы дәлилләребез дә бар. Хезмәт килешүен үзү Россия Федерациясе Хезмәт кодексының 81 статьясы нигезендә хезмәткәрләр санын яки штатны кыскарту чынлыкта урын булган очракта гына дөрес дип санала. Әйтеп тә китәсе килә. Россия Федерациясе Хезмәт кодексының 183 статьясы нигезендә оешма хезмәткәрләренең санын яки штатны кыскартканда эшчеләргә гарантиялар һәм компенсациялар да билгеләнә. Аңлашылды. Сезнең тамаммы чыгышыгыз? Әйе, әлегә бетте. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы, сезгә сүз бирелә. Чыгышыгызда ничек 7 айлык кыскартылган эш берәмлегенең яңадан килеп чыгуын зинһар аңлатыгыз. Рәхмәт. Хөрмәтле суд, мин дәгъва белән килешмәвемне әйтүдән башлыйм сүземне. Бездә берләштерү юлы белән үзгәртеп кору булды. Реорганизация турындагы карар җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятьтә катнашучыларның гомуми җыелышында кабул ителде. Бездә хәзер яңа штат расписаниесе. Әлбәттә, инде без хәзер киңәйдек. Бездә эш күләме дә һәм хезмәткәрләр саны да артты. Баш менеджер вазифасына берләштерелгән оешмадан хезмәткәр күчте. Соңыннан ул үз теләге белән эштән китте. Бездә хәзер барысы да яңаша. Сатуда төрле модельләр күп һәм сатып алучылар бездә барлык ассортиментны да карый алалар. Элек ничек идесең һәм сезнең реорганизацияны раслаучы документларыгыз бармы? Әйе, документларым бар. Аңлашылды. Элек бездә барысы да махсус җиһазландырылган киштәләрдә характеристикалары язылган контейнерларда тора иде. Хәзер без алучыларга товарны үзебез күрсәтәбез. Әйе, без баш менеджер вазифасын яңадан булдырдык, чөнки әйтеп киткәнемчә инде бездә эш күләме бик күпкә артты. Аңлашылды. Реорганизацияны раслаучы документларыгызны зинһар суд сәркәти башлап бирегез. Шулай да җавапчы, чыгышыгыздан аңлашылмый. Ни өчен сез бу вазифаны кыскарттыгыз? Элек билгеле бер оклад иде. Кеше акчасын ала, товарны сату яки таныту белән кызыксынмый. Билгеле инде мондый вакытта сату да бармый, финанс хәлләре дә яхшы булмагач, икътисади сәбәпләр аркасында без бу штатны кыскартырга мәҗбүр булдык. Хәзер нәрсә үзгәрде соң? Хәзер без ире компания оешманың исемен шулай ук калдырдык. Ләкин әйтеп киткәнемчә, хәзер бездә бөтенләй дә башка тәртипләр, башка штат расписаниесе. Хәзер хезмәт хакы безнең сату суммасына бәйле. Вазифада яңа регламент буенча башкарыла. Өстәвенә әле кешенең безнең товарны сатып алырлык итеп тәкъдим итә белергә дә кирәк бит. Сездә модельләрегез подиум буенча йөриләрме әллә? Әлбәттә юк инде. Җавапчы, сез дәгъвачыны кире эшкә алырга теләмисезме? Аның тәҗрибәсе дә зур. Юк. Бу вазифага инде бездә хезмәткәр алынган. Бездә хәзер таләпләр башка. Беренчедән яше, икенчедән реклама өлкәсендә профильле һәм югары белем кирәк. Хезмәт вазифалары да үзгәртде дип әйттем. Соңгы мода яңалыкларын, брендларны белергә кирәк, гел күзәтеп торырга кирәк. Нәрсәне эшләп булдыра алмауга килгәндә, билгеләнгән бер хезмәт хакына гына сатарга тырышмыйча да була бит, шулаймы, Гөлназ Габделбаровна? Алдыйсыз сез. Эштә кыскартуда миннән котылу өчен фиктив кына, ялган гына булган инде ул. Сатуларыгызда бик артмаган әле. Белдем инде мин, белештем. Җавапчы, сезнең чыгышыгыз тамаммы? Хәзер минем вәкилем чыгыш ясаячак. Җавапчы вәкил, рәхмәт итегез.
Хөрмәтле суд, без дәгъва белән килешмибез. Хезмәткәрне эштән кыскарту процедурасы бернинди дә хукук бозуларсыз федераль законнар нигезендә башкарылды. Россия Федерациясе Югары суды пленумының Хезмәт кодексын куллану турында аңлатмалары нигезендә Кодексның 81 статьясындагы 1-лешенең 2 пункты буенча хезмәткәрнең эштә калдыруга өстенлекле хукукы булмаган очракта һәм эш бирүче хезмәткәрне 2 ай алдан кул куйдырып кисәткән очракта хезмәт килешүен үзү мөмкин. Директор буйрыгы белән 2020 елның 3 мартында баш менеджер вазифасын кыскарту турында карар кабул ителгән. 10 мартта әлеге хәбәр белән дәгъвачы таныштырылган. Хәбәрдә шулай ук хезмәткәргә 2 айлык кисәтү срогы узганчы аның хезмәт килешүен өзүгә хукукы булуы аңлатылган. Россия Федерациясе Хезмәт кодексының 180 статьясындагы 3 өлеше нигезендә эш бирүче хезмәткәр белән төзелгән хезмәт шартнамәсен хезмәткәрнең язма ризалыгы белән 2 айлык срок узганчы калган вакытка пропорциональ исәпләнгән хезмәткәрнең уртача хезмәт хакы күләмендә өстәмә компенсация түләп, аның белән хезмәт килешүен үзәргә хукуклы. Дәгъвачы әлеге хукуктан файдаланмаган. Директорның 2020 елның 25 майындагы буйрыгы белән хезмәткәр эштән азат ителгән. Шул ук көнне хезмәткәр әлеге буйрык белән танышкан, имза куелган, бухгалтераның белән исәп-хисап ясаган. Дәгъвачыга шулай кимрәк хезмәт хакы белән бүтән эш тәкъдим ителгән, ләкин ул әлеге эшкә ризалашмаган. Шулай итеп, ышаныч белдерүчем эш бирүче буларак барлык вазифаларын үтәгән. Дәгъвачының хукуклары бозылмаган. Дәгъвачының әле һаман да нәкъ безнең оешмада эшлисе килә икән, без аңа бүтән вазифа тәкъдим итә алабыз. Сезнең беттеме? Әйе, минем әлегә бетте. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы, сез үзегез әйткәнчә, сезнең хәзер ире компания, бәлки дәгъвачыга яңа вазифа табылыр. Бездә әлегә склад мөдире вазифасы гына буш. Юк инде, минем яшемдә хәзер склад мөдире булып эшләргә. Шундый зур җаваплылык ничек алыйм инде мин үземә? Дәгъвачы, күрәсезме, сез үзегез яшәгезгә сылтап баш тартасыз тәкъдим иткән вазифадан. Җавапчы да сез дә аңларга тиеш, дәгъвачының кредиты, аңа акча кирәк, түләргә кирәк бу кредитлар буенча. Шуңа күрә мин сезгә тагын бер кат бу бәхәсне тыныч юл белән хәл итәргә тәкъдим итәр идем. Ничек сезнең фикерегез? Әйдәгез тырышып карыйк, хөрмәтле суд. Җавапчы. Хөрмәтле суд, без бу мәсьәләне тыныч юл белән хәл итәргә тырышырга әзер. Бик яхшы. Суд сезгә үзара килешү турында фикер алышуга вакыт бирә һәм суд утырышында тәнәфес игълан итә. Үзара килешү өчен яклар очрашып сөйләшүләр алып баралар. Әлеге сөйләшүдә дәгъвачы ягы үзенә мәҗбүри эшкә чыкмаган өчен 2 айлык хезмәт хакын түләгән чиракта килешү юлын эзләргә әзер икәнен хәбәр итте. Ә җавапчы ягы дәгъвачы дәгъва таләпләреннән баш тарткан чиракта 2 ай мәҗбүри эшкә чыкмау вакыты өчен хезмәт хакын түләргә әзер икәнлеген хәбәр итте. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Утырыгыз. Тәнәфестән соң суд утырышы дәвам итә. Яклар, уртак фикергә килә алдыгызмы? Әйе, хөрмәтле суд, без үзара килешү төзедек. Аны раславыгызны һәм судта эш карауны туктатуыгызны сорыйбыз. Ярар, бик яхшы, әйдәгез килешүгезне карыйбыз. Так, димәк, дәгъвачы эшкә кире кайтару һәм әхлакый зарарны компенсацияләү турында таләпләреннән баш тарта. Җавапчы хезмәт хакын түли. Так, барысы да яхшы кебек, үзара килешү шартлары законга каршы килми, өченче затларның хокукларын бозмый. Хуплыйбызмы, раслыйбызмы яклар? Әйе, хуплыйбыз. Аңлашылды. Суд эш материалларын тикшерде, билгеләмә кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә китә. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Россия Федерациясе исеме белән билгеләмә игълан ителә. Түбәндәге шартларда үзара килешүне расларга.
дәгъвачы түбәндәгеләр буенча үз дәгъва таләпләреннән баш тарта. Мех склады җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятьтә күпләп ваклап сату буенча баш менеджер вазифасыннан дәгъвачына эшкә кире кайтару, әхлакый зарарны компенсацияләү, шулай ук эштән китү белән бәйле нинди дә булса башка таләпләрдән баш тарта. Икенчесе, җавапчы үзара килешүне раслау турында билгеләмә закон көченә кергән вакыттан соң 5 эш көне эчендә түбәндәгене үтәргә йөкләмә ала. Эштән азат ителгән көннән алып үзара килешүне раслау турында билгеләмә закон көченә керү датасына кадәр мәҗбүри эшкә чыкма вакыты өчен хезмәт хакын түләү. Суд эш карауны туктата. Суд билгеләмәсенә 1 ай эчендә билгеләмә чыгарган суд аша апелляция тәртибендә шикаят белдерергә мөмкин. Яклар билгеләмә аңлашылдымы? Аңлашылды. Аңлашылды. Шуның белән процесс тәмам. Мех склады оешмасы ачылган көннән башлап, мин үз вазифаларымны намус белән үтәдем. Үзенең хезмәткәрләрен кыскартканда, оешма җитәкчелеге аларга гарантиялар һәм компенсациялар билгеләргә тиеш бит. Мин үземә тиешле компенсацияны ала алуыма бик шат. Без хезмәткәрләребез белән эштән киткән очракта да яхшы мөнәсәбәтләр саклап калырга тырышабыз. Шуңа күрә юл бирергә булдык. Судта каралган эшләрнең ни бары 40% гына тормышка аша. Шуңа күрә үзара килешү, конфликтны тыныч юл белән җайга салу иң кулай вариант. Үзара килешү ул якларны эшне тыныч юл белән килештерү, аны хәл итү. Үзара килешүдә йөкләмәләрне үтәү шартлары, күләме һәм сроклары күрсәтелергә тиеш. Бу эшкә килгәндә җавапчы эшкә законга нигезләнгән барлык йөкләмәләрне үтәгән. Ягъни 2 айдан элек хәбәр биргән дәгъвачыга һәм компенсация түләгән. Ләкин дәгъвачының авыр хәлен күреп, ул кешелекле адым ясап, үзара килешүгә ризалашты. Шулай үзара мәнфәгатьләр табу, үзара уртак мәнфәгатьләр табу һәм аларны тыныч юл белән җайга салу иң кулай вариант һәм иң дөрес юл дип әйтер идем.